Bir yuan ханым мен қарап кетті. Мен әлем айтам, тігі ашханаға анда-санда кірейдім. Шунда сауыт сабай отырған біздің көрші йұрттағы әне ол кетіп бара. Мен айтам, нәрсе ол қызықсынып қари деп, шул әлем айтам, иселнәшмей екен деп, ашуланыр деп, айтсам, жоқ екен ол түгел. Нәрсе айтасы келе. Қазір енді әлі мен редакция эшләгән шақта типографияда кірем да һәммәсе белән исәнләшәм, әйтәм. Соңыннан енді бір вакытта типографияға бездә басмахана дип атыйлармы, Казакта да шулай. Кірсәм, алар миңа ачулана, менә урамда китеп бардым, мин исәнләшмәдем. Мен әйтәм, сез мине аңлагыз, сез мине кием белән бәлки таныйсыздыр. Ә мин кірәм, гелсез бір халат кигәнсез, мен сезне киемегезләрне белмим, каян мен сезне танырга тиеш. Алар тик, мен әйтәм, нәрсә, бездә әни мәрхүм әйтәдер, рөхсәт булсын. Бугын төшеп калмас әле, шун кебек исәнләшсәң дә була бит. Юк, имеш тәкәберләнеп, ул мин белән исәнләшмәде дип, ул урамда мен әйтәм, кайсы вакытта китеп барасың, урамнан чыгып, өйдән тегенә машина килеп чыга, бу ягына машина, шулар машинага Алла сакласын дип шуларга карап әйтәсең, барасың, алар сиңа мәсәлән шул скамьяда утыра, карап утыра, син исәнләшмәгәнсең икән. Мен әйтәм, анда әле исәнләшү кайгысы юк әле, машина килә. Мин сезне, ул Алла сакласын, ул сезне менә скамьяда утырмыйм икән, исәнләшергә кирәк дип беренче уйласам, монда әйдәп киләләр машина. Ул түгел әле, мин монда теге нәрсә дип, җәяү йөрүчеләрнең юлы бар кичә. Машина узып китте, мин аңа юл бирдем, яри юл бирдем. Чыксам, инде монда кем анда сине нәрсә куркыныч дип уйларсың. Шул теге җәяү йөри торган юлда агачлар арасына күренми, әйдәп икәве теге электросамокатмы, шул нәрсә белән кызу әйдәп китеп баралар. Шунда инде. Күрдегезме, кич белән дә менә. Мен әле бер иптәшем, дустыммы, шәһәр теге читендә ничә ел элек безнең Первый автодорога дигән шунда пробка да тордык, мен әйтәм, шул һаман машина, кеше инде әллә кем булып шул һәр кайсы машина алырга тырыша. Анда инде алда шул газель түгел, яхшы шартларда утыр да, кирәк җиреңә бар, иркенләп. Юк, машина, зарланалар. Бензин кыйммәтләнә, машиналар кыйммәтләнә ди, әмма кредитларга батканнар шул теге ачуланып. Әле мин шул темадан бер якка да чигенмәдем, чөнки шул кичә кибеттә марҗа миңа, мин урыс телендәме, татарчамы, соңыннан видео төшергән идем. Кутырналар, ачуланалар, чиратта торсы берсе ди, акча эзләп ди, өлкәнрәк яшьтә кеше булса ди, акча эзләп торса, чираттан кемдер акыра башлый ди, анарга ди. Халык ди усалланды. Мен әйтәм, аны сәбәбен нәрсәдә күрәсез дип сораган идем. Ул мен әйтә, халык ди кредитларга баткан ди, тигенәргә, менәргә. Урысның бик яхшы әйтеме бар. По одежке протягивай ножки ди. Ник менә бүтәннәр алдына мактанырга яхшырак яшибез, шулай дип. Минем мәсәлән бер күрше вакытында мин төрле якларга барам. Инде хәзер чагыштырсаң бүтән кешеләр белән адәм көлкесе. Кипр утрауына бардым 97 ел, Төркиядә булдым. Шунасын Төркиядә ничә тапкыр булдым. Румыниядә булдым мәсәлән. Шак Македониягә эләкмәдем. Шунасын инде тагы Кыргызстанда булдым. Украинада бер 15 тапкыр булгандыр идем. Инде Молдовада бер 12 тапкыр, инде бер елны 2 тапкыр хатта бардым. Шунда турдым, кунак булып, төрле төбәкләрдә. Инде Казакстанны шутламыйм да инде. Нәрсә әйтәсе килә. Минем күрше, мин инде очрашкач нәрсә сөйлисең, шуны сөйлим. Ул инде бераз көлнәшеп, бер вакытта төрле якка барган, Таиландка, Төркиягә, Мисыргамы, фотоларны әллә 50-дән ясаган, ул арзан дип, 1 сум тора, ни барысы ди, күп итеп ясаган, алар вак диңгез эчендә һәммәсенә таратырга имеш. Шунасын инде безнең йорттан үзе чыгып киткәч, күрше икенчесе әйтте, миңа ачуланып теге урыс. Миңа әйтә,
тіге бәлки әйткәндер ул китү алдынан. Ул Төркиядән башка бер җирдә булмаган. Миңа турдан тур әйтсәм, мин ага җавап бирер идем. Мин тик 97 елны бер генә Төркиягә барып кайтуга үз акчамны чыгардым. Бүтән шул татар конгрессымы Таджикстанга бардым, мәсәлән, Икатнага, анда телевидениеда, радиода, газетләрдә интервьюлар биреп, тагы төрле якларга бардым, төрле җирләргә. Менә Азербайҗанга ничә тапкыр, 5 тапкыр бардым. Украинага бардым, анда ничә тапкыр, анда да безә инде милли хәрәкәт активистлар мине айда дип шунда бардылар. Анда да булдым. Бүтән һәр чакта бер кайдан акча килә. Үзең акчаңны чыгармыйсың. Әле мин вакытында үзем туган якта газетка шалтыраткан идем. Әйтәм, минем авылдашлар, туганнар белсеннәр, менә минем юбилеем килә. Ул сорашты, шунасын минем материалны бастыргам, әллә мин хактамы? Шунда сорады, әсезди. Ул инде җитәкче, баш мөхәррир, чит илләргә үз акчагызга бардыгызмы? Әйтәм, юк. Командировка. Шулаймы дип икенче төрле карый башлады. Шуның кебек ул шулай итәргә кирәк. Юк, менә бездә миндә мәсәлән мөмкинлек юк акча чыгарып йөрергә. Бездә бит инде халык йөрәнгән. Шул җәй көне бара, мин интернеттан кызыксынып карыйм. Хәзер Анталия, Алания, шул теге Махмутлар районы, шунда кемнәрдер фатирлар алган. Анда баралар ял итәргә. Былтыр ди фәлән акча, элек шул акча азрак китәдер, шартлары яхшы иде. Хәзер ди 2, 3, 4 өлеш акча күбрәк китә. Шартлары безне канәгатьләндерми. Шулай дип язгалыйлар. Карап торам, әйтәм. Мин электә андый нәрсәләрдән баш тарта идем, чөнки анда мин алдым шул нәрсәле. Бер кинода бар бит. Нине җиптә этне йөрткән кебек ди, шун кебек. Анда сине шунда паралар, монда паралар. Монда иркенә бирим. Менә безнекеләр әле Македония китте. Мин анда безнең татарлар музыка белән шөгыльләнә, давалыйлар музыка белән. Шулар авылда. Шул авылга мин паром белән барып, нәрсә, шуларда йөрдем, иркенләп, теләгән җирдә йөрисең, урамда да йөргәндә, үзең йөрсәң, базарда менә монда заграк торасың, сөйләшеп, монда бер товар ошаса, шуны белән ни хакын төшерсен дип карап торасың. Анда урыс әйтә, галопом по Европам ди, ашыгыч рәвештә йөгерәләр дә, арттан соңга калсаң, анда югалып та китәсең, нәрсә? Булай син ничектер нәрсә, татарда шомаргансың ди, шомарып китәсең. Ул вакытта безне алып киттеләр. Хәзер инде мин, мәсәлән, үзем барам да, ул теге курортлар, Анталия, шунда, анда бит төркем җитәкчесе, анда бармагыз, монда итмәгез дип. Син монда нәрсә дип әйтәләр, дикарёммы барасың, халык белән сөйләшәсең. Мин әле Кипр утравына барганда да хатта алардан соранмыйча тауларга менеп киттем. Алар менә алмады, шунысы мин төштем дә, анда инде төркләр белән танышып, кич белән сөйләшеп утырдым. Монда отельдә нәрсә? Диңгезгә барып, безнең Казаннан кызлар, беренче кыз барды, 10 кеше барды шунда конгресска. 9-нчы курылтай булды, яшьләр, дөнья төрк яшьләр берлегенең 10 кешесе барды, анда Казаннан кызлар. Алар шул теге Ак дениз дип атыйлар, Средиземное море, урысча әйтмешли. Анда барып yüзмиләр, кайчан алар шул бассейнда yüзеп йөриләр. Әллә теге егетләр тегенең гәүдәселәренә карап соклансын дип, тагы нәрсә, миңа да әйттеләр инде, мин ни кигән идем, плавка, алар миңа шортасыз дип, шорт ал дип, шул ахырына барып кибеттән шундый зур шортаны алып, аларда шун белән бассейнда да шуны киеп бирдем, диңгездә дә. Алар инде ул яктан инде таләп итәләр инде, син мусулман да ярамый шулай. Хак ул сүз. Алар нидә дә ирләрнең мунчасында да хамам дип атыйлар бит. Анда да мәсәлән, беләсез инде,
штансыз ярамый, трусиксыз ярамый, бір нәрсесі ярамый, шорты киіп отыр дейбілер. Шулай. Әлі шунда біз бір отельда отырғанда конференция болды. Шунда бір түрк, мен деймін, ben Moskova'da oldum. Orada hepsi şortasız deyip таң қалып. Мәскеуге барған, Муншаға барған. Аптыраған bu. Hammasi trusiksiz ерилер анда dey. Ансы шунда икенче енді bu аптырап қалған әлі нешек енді ерлерін. Бізде де міне меңе ұшап жетмей, мен барсам, қазір енді шортымы нәрсәмі киіп, мен шунда жүрейм. Әлі менің тігі фатирда тұрғанлар уақытында түркмен, тажик малайлары намазлар оқып, шуланса, бір уақытта Муншаға барам дей, мен төледім ақшасын. Барған едік, ол эскамияға отырды да, хайран қалды. Мұнда дей ерлерді, штансыз ерлерді, тігі гәуретлерін көрсетіп дей, қорқып, енді 23 yaşta 25-ке келген еді, егіт шулда қорқып, мен ақшаны бушқа тек ана тұттым енді. Ол отырды, шынысы мен күтіп тұрды, мен аны киінгәш, еткәш, парилкадан нәрсе шыққаш, юынғаш кеттік. Менің әрәм болды ақшам. Алар екінші тәрбиеленгендер. Бізде міне ол қызғанышқа қаршы Татарстанда қазір нешіктір әлі ғадатқа кірмеген, әкірін тұрмышқа ашырға бола. Ілік мәселен ол міне мұсылманлар сишәмбі күнні мұсылманлар үшін ұздыралар. Анда да тізге қәтлі болсын. Қоян тамамен тізге қәтлі андай шортылар жоқ менде. Тізні яуып тұрсын қатта шулай деп. Мен уап тұрам, сіз енді ілік ергенсіздер енді Муншаға. Анда енді қазір енді міне не тізні коленный чашечка дей, қатта шуны қауплап тұрсын деп шулай деп тәләп етіп тұралар. Тағы нәрсе мәйтем, бұлай да тәләплерін аларының нешек аларына қанағатландырып болмай, бұлай да мәселен барсам ұшап жетмей Муншада нешек өздерін тұтқанлар. Анда ханым мәселен иден үй бері, алар шунда бүтін қожалығын көрсетіп яталар, үй алмышы шунда нешек ме айтам, әзірек үйат керек деп. Аңна айтсаң аңламайлар, тәрбие керек, хаммасына тәрбие. Шуна көре, ол ментальность деген әлі айтты бейт. Аптырап, анда қатта біләс енді, ілік сөйлесем, кімдір хайран қалып тұры, анда мәселен Бәдірәфкәді бізде бейт кірелерді, шул кибетләрдә, сәүдә үзәкләрендә кірә, анда бірнеше писуар, ерлер тұрада, бірнесе жоқ. Анда, мәселен, біз ашығыш рәвештә болсадақ та, бізге айттылар, түрклер аңламайлар, екі егіт кірмәгіз бір юлы, айырым кірігіз деп, шуна көре аларда андай ғадат жоқ, ғұмымен кіріп, өзінің тігі нәрсе деп бізде тахарат сындырға деп, шулай деп айтылар. Шуны, бұлар кешірігіз енді ғафу етіңіз, мен шул темаға көшіп кеттім, шүнки нәрсе орыс айта, у кого что болит, тот о том и говорит. Шуна көре енді мен шушы хақта сөйлеп кеттім. Әр халықтың өзінің ғұрып ғадәтлері бар. Шул татарларны алығыз мұнда Татарстанда, һәм алығыз Оренбургасында айырылып тұра. Тағы қайсы яққа барығыз, қайсы жерде тұра халық, шунда екінші түрлі шартлар. Міне енді орыста айталар, в чужой монастырь со своим уставом не лезут. Шуна көре енді аңларға да бола. Ол қайсы яққа бар, шул Финляндияға барығыз. Татарлар 1000 кіші тұрасыз, анда аларда бір түрлі. Америка Қосама Штатында екінші түрлі. Әлі Алманияда анда ерлі қатынмы де киімсізді кірәлерді Муншада бір әсәсіде жоғанда нәрсәді. Әлі ол вақытта СССР шырында оқыған едім. Бір біздің журналистмі кіммі де барған де шында де ялғышты кірсе де, анда қатын қызлар де иптәші білән барған де, досы білән ме, коллегасы білән. Шунасын де шулық бұрылып дек атылып шыққанда, это провокация деп қышқара де. Шул күлкіге қалған енді шулай. Шул әр елінің өзінің шартлары бар, әр елінің өз ғұрып ғадәтлері бар. Шуңа көре ол бір жерде нешіктір ментальность деген
шундай бар. Бездә шул бәлки шул ментальностьтер. Мин әле бер яктан усал карыйлар. Башлап киттем бит әле менә. Кибеттә акырналар, берсен-берсе рәнҗетәләр. Шунасын ичеп утыралар. Мин беренче өлешне кисемме шунда төшергәндә Türkiye kafesini күрсәттем, алар иркенләп сөйләшеп утыра. Бездә татарда юк, ич бушатып сөйләшеп утырырга юк. Безнең әни мәрхүм мәсәлән ахираты бар, күрсәдә марҗа уртак тел табып сөйләшеп утыралар. Әни урысча белмәсә дә, тегесе татарча аңлыйдыр. Менә монда да мәсәлән шул кеше-кешене күрүгә чит илдә елмайып китәләр ди. Син мәсәлән ул сине тикә карап китә әле. Менә шул яңа булдык, тикә карап китәм, әйтәм. Әллә ул мине белә микән? Хәзер бәйләнер соңыдан мине исәнләшмәдең, менә мин янына үтеп киттем дип. Шуңа күрә карасам юк, танымаган кеше. Ул теге камера анарга да күрсәтмисең бит аны. Күрмәдегез башта алны камерада. Әллә кайда төшереп барам, шунарга кызыксынып, ничектер усалланып кайсылар караган була, нәрсә эшләп бара бу? Әйтәм, сезнең ни эшегез бар менә? Мин берәүгә коймача алам, менә мәсәлә китеп барам ошай, төшерә дә барам, анда да читтә барам, төшереп сөйләп барган. Шуларны кызыкса, исерек кеше сугынып, әллә нәрсә кыяфәте ямсыз мәсәлән сугына әллә нәрсә яман җырлар җырлап барса, аны берәү дә игътибар итмәс иде. Исләр дә китмәс иде. Син берәүгә дә комачаламыйсың, китеп барасың, әкрен генә шулай сөйләп, юк, менә алар сине тикә карап, бу нәрсә икән дип, мин шуңа күрә кайсы вакытта уйлаган фикерләрне югалтып бетәм. Аны бер ягына шул машина килә, икенче ягына кешеләр тагы артыңнан киләләр. Тыңлап нәрсәдер шу. Кемдер әйтер, игътибар итмәде. Юк, җәмәгать. Ул журналистлар алар әгәр дә игътибар итмәсә, ул журналист булмый. Чөнки әле вакытында без редакция эшләгән идек, безгә конкуренция диләр. Фирка, ягъни партия тормыш бүлегенә баш мөхәррир Марҗа инде ул, ире татар. Хәләҗев димим, чөнки никахлар булмады бит аларның. Ире татар, Мишәр. Шул бүтән газеттан бер кешене алды. Без кирдек бүлмәгә, бу Хурка, атасы Черкес, анасы Марҗа. Шул Ростов ягына килгән, Тимрюк шәһәреннәнме? Моны күтнә тиберле баш мөхәррир дип, шуңа күрә кирдек бүлмәгә, теге белән сөйләшәбез. Теге татар егете анекдот сөйли, бу минем белән кергән кеше анарга теге татар егете тыңлаган була да, көлә дә, үзе язып утыра. Шунасы миңа бу әйтә. Ул тирән язмый ди. Тирән мәгънәле язмый, аны ди, монда тотмаслар бик күп. Мен әйтәм, нигә? Менә үзең күрдең бит. Анекдот сөйлибез, ул ди, ничектер шуны тыңлап көлә, үзе язып ята ди. Чөнки бездә журналистларда, әгәр дә кешенең сәләте булса, ул яза алмый. Вакытында әле теге мәктәптә укыган идем, бер бала егет, малай турында ул дәресләрен хәзерләргә мөмкинлеге юк икән. Өйдә кран тавышы, теге тамчы тамы икән, тагы нәрсә, шулар комачаулы икән. Шуңа күрә ул инде соңдан ул теге аларда бит мәктәптә бирәләр, шеф итеп, бер кызны шеф итеп биргәннәр. Бу кыз алып киткән моны өенә. Анда ди, энеләре, сеңләре кырлышып, сугышып, әллә нәрсәләр эшләп, әллә нәрсәләр кылып яталар ди, түбәләшеп ди, нәрсә ди. Бу шул шартларда утырып чыккан, бу кушкан әйдә яз, шулай дип, соңдан задача инде урысча әйтмешли. Бу өенә кайтканда анарга инде тамчы тамаганда тавышы комачалмаган, берсе әйтмәгән. Шул кебек бездә шундый иҗади адәмнәр, алар мине урысча әйтә сосредоточиться ди. Фикерләрне җыеп булмый, әгәр дә шул безгә бернәрсә комачалап торса. Шулай журналистиканы кешен таныйлар, сәләтен беләләр. Шуны сәләтен беләләр инде. Вот, яри икенче тарафка бурылдым. Мин инде әнә мин теге кеше белән якынлашмыйм дигәнем, ул туктап тора. Берәү белән сөйләшә.
Шуның белән тамамлыйм. Хәзер бәлки тагы фикер туса, сөйләрмен. Кемгә ошый, тыңласын, кемгә ошамый, тыңламаса да ярый, миңа барыбер. Мин әле кемдер ойлагандыр карап. Менә моны халык күптән карамый, күбесе карамый. Карамаслар, мин күңел өчен сөйлим аны. Чөнки халык өчен тырышып, ул әгәр тиге әйтәләр бит, донат дип, донат күчереп, шулай итеп торсалар, анда була инде шул өчен акча өчен тырышырга. Була инде мин күңел өчен, үзем өчен гел әйтәм дә, чөнки адәм баласына ничектер күңел ачып сөйләшергә кирәк көн сайын, азмы күпме үзенең сәламәтлеге өчен. Нәрсә дип әйтергә? Урысча бик оста әйтер идем. Булай инде әйтә алмыйм инде. Менә сәламәтлеге өчен кирәк кешегә я бүтән кеше белән сөйләшергә, я фикерләр белән уртаклашырга. Шуңа күрә сез минем инде әңгәмәдәш дисә була. Бер ягыннан бик яхшы әңгәмәдәш. Сүземне бүлмисез. Шуңа күрә мин инде шатланып шуны сөйлим сезгә. Ошаган булса тагы дәвам итермен. Хәзер инде бер фикер туса, урыс телендә дә алып барырмын. Шундан инде игътибар өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.